Шаллыдағы Шишкин бульварын гадәти булмаган сыннар бизи. Алар ленд-арт жанрында оештырылган. Сәнгатьнең бу төре табигать белән тыгыз бәйләнешне чагылдыра. Шаллыда аның белән дизайнер Дарья Янукович шөгыльләнә. Внутри каркаса же нету. Агач ботаклары әле кайчан гына ташландык хәлдә яткан. Дизайнер Дарья Янукович эксперимент сыйфатында алардан ленд-арт жанрында гадәти булмаган чыршы үстергән. Бина эчендә тагын бер хезмәт – зур алабуга балыгысыны. Ул кагаздан ясалган. Дарья Янукович үзенең беренче эшләрен нәкъ менә шушы материалдан әзерләгән. Аннары агачтан сыннар ясый башлый. 2021 елда ул Мөслимдә узган ленд-арт халыкара фестивальдә дә катнашкан, үзенең хезмәтләрен тәкъдим иткән. Мне вообще эта тема очень нравится, потому что создание... Гомумән миңа бу тема бик ошый, чөнки табигый материаллардан арт-объектлар ясау кызыклы шөгыль. Татарстанда төрле агачлар бар, сыннар ясау өчен мөмкинлекләр зур. Бу объектларны бөтен республикадагы паркларга актив рәвештә кертергә мөмкин. Ленд-арт юнәлеше арт-объектлар төзү өчен материалларның табигатьтән алынуын күздә тота. Төрле агач ботакларын, бүрәнәләрне кулланырга мөмкин. Ә менә сыгылмалы формалар ясау өчен яшь тал агачы кирәк. Ул яхшы ярыла. Дизайнер уйлана сәгатьләр буе ботаклар кисә, чокый ботакларны тоташтыра. Это, по сути, росток. Он выходит из земли, вот там раздваивается двумя своими концами, уже по-разному упирается в землю. Арка формасындагы гадәти булмаган сынны җирле студентлар ясаган. Алар белән тагын 2 команда эшләгән. Тал ботакларыннан чәчәкләр ясаганнар, эскәмия кырганнар. Табигый материаллардан ясалган конструкциялар мәйдан янында урнаштырылган. Если бы этого металлокаркаса не было... Әгәр бу металл каркас булмаса, мин бу форманы эшли алмас идем. Эшләсәм дә ул кышын карны күтәреп тора алмас, җимерелер иде. Ә каркас аның нигезен ныгытып тора, ул тирә-якны матурлап тора. Шаллы өчен ленд-арт жанрындагы сыннар яңалык. Я за такую красоту. Очень нравится, потому что это украшает и глаз радует. Приятно ходить по городу. Здорово, побольше бы таких делали. Шаллыда әлеге жанр үсеш алырмы, бу күп факторларга бәйле. Шәһәрдә яшәүчеләрнең яңа жанрда ясалган сыннарга сакчыл карашта булулары бик мөһим. Айзилә Батырханова, Татарстан яңалыклары, Шаллы шәһәре.